Хайырлы көн Татарстан, хайырлы көн хөрмәтле телевизор караучылар. Тапшыруыбызның иҗат төркеме һәр барчагызга күтәренке кәеф, матур эш көне тели. Бүген чәршәмбе, димәк безнең эфирда иң халыкчан тапшыру уйнагыз гармуннар тапшыруы. Узган атналарда без сезне Нурлат районының оста гармунчылары белән таныштырдык. Бүген дә дәвам итәрбез. Минем балачагым шушы туган авылымда, Кекеретау авылында үтте. Менә шулай 8-не бетердек, аннарысын күрше авылда Белорусия деген авылга барып 10 классны бетердек. Шулай итеп балачагыбыз шаулап, герелеп, бик күңелле чаклар иде. Кичкене чагымда инде мин әти-әнием бик җырларга яраталар иде. Алар октябрь бәйрәмнәре уздыралар иде бит, әлеке колхозда эшләгән кешеләргә ашлар уздыралар иде. Җырлыйлар да, җырлыйлар. Безнең колакка бит инде моң керә. Әти-әниләрен җырлаганы да, кунакларын җырлаганы да, аннарсын Советлар Союзы заманында стенадагы радио безне тәрбияләде инде. Иртә белән концерт, обедта, төш вакытында концерт, кичке концерт. Һәрбер моң, һәрбер артистның җырлаганы, уйнаганнары йөрәгебезгә, күңелебезгә сеңеп калган. Иртә кемне яратып тыңлыйдыгыз? Ул вакыттагы әлеге легендар җырчылар бит инде Илһам абый Шакиров, Әлфия апа Афзалова бит инде, Флора Сулеймановалар, алар бик популяр иделәр. Безнең балачагыбызга алар туры килделәр. Без аларны кинәтене тыңлап, җырның һәрбер борылышына хәтердә калган кебек. Шулай итеп bir zamanda oynап утырам инде дә мин әниләр янында чаба-чаба җирисем, кичкенә бит 3-4 класс инде. Урындык алдым да әти-әни янында мин балай-балай иттереп уйнарга тотындым. Шулай. Ниндидер җырда җырладым инде.
Туктагыз, сезнең әле гармон юк иде. Әле гармон юк. Әйе, куллар белән, әйме? Куллар уже эшли күрсәтәм. Солдатлар озатырга булса, бөтен урам буйлап солдатларны гармон белән озаталар, бит җырлыйлар. Анда армиядан кайткан абыйлар да уйныйлар инде, ылырак яшьтәгеләрдә. Эй, кызыгам инде, эй, кызыгам. Шулай итеп, мин тоттым да урындык белән шулай уйнап, җырлап утыра башладым. Ай җаный да, вай җаный, агыш ләпә ки җаный, агыш ләпә кисәң җаный, сине сөйсәң дә ярый дигән җырлыйлар иде ул заманда. Минем шушылай уйнап утырганымны күргәч, әтием белән әнием авыл кибетләрендә ул вакытта гармон бар иде, алып кайттылар да миңа гармон тоттырдылар. Инде хәзер гармон бар, но иде әнинең, әтинең әнисе авырый мәрхүмә әбиебез, сүрәниебез. Аның җанында уйнарга ярамый. Келәткә чыгып, будай сала торган келәттә караңгы инде, анда ут та юк. Чыгып утырам да рәхәтләнеп тартып, сузып уйнап утырам. Ярар, шулай итеп минем киләрем чыга башлады. Бер нинди күренмәгән җирдә просто слух булгандыр инде. Тыңлап, ишетеп, бармак уйный, колак ишетә, йөрәккә ятышлы бит инде. Хәзер мин үсә башладым, 5-кә җиттем, 6-нчы класска җиттем. Әби инде 1-2 елдан үлде инде. Аннары соң мин баскыч төбенә чыгып уйный башладым. Яз көннәрендә безнең күрше әбиләр прогулкага чыккач, безнең турга килә башладылар. Кояш чыккан вакытта, кояш матур итеп җылмайган чакта, җылытып җибәргән чакта әбиләр килә дә, минем баскычта уйнаганымны ишетәләр дә, "Чык, Зәхирәмада, чык безнең янга" дип, әнием бик зурлый иде, шатланды инде минем гармонда уйный башлагач. Турга чыгарып утырта, келәтнең артына апалар, әбиләр җыелалар шунда. Мин уже бию киләре уйнап, аларны биетә башладым. Шундый күңелле була торган иде. Канәгатьләнеп китәләр иде, рәхмәтләр әйтеп. Аннары авылда бит инде андый зур гармунчылар, баянчыларны мин хәтерләмим дә. Туйлар, берәр төрле бәйрәм булса, әлеге шахта киләре күңелгә сеңгән бит инде. Шушы шахта киләрен уйнап, һәрбер юбилейга, туйга дигәндә бәйрәм чарасы булса, мине чакыралар иде. Кичкенә генә гәүдәм белән кулларыма шунда гирешләр төшеп бетә иде. Мине гармон уйнатып, ашатып, ишереп инде зурлап китереп тә куялар иде. Үзебезнең авылда шулай гармонны уйнатып җирттеләр. Аннары тормышка бәйләндем инде. Анда тормышта бала чагаларны әзрәк теге садикта да эшләдем әле мин тормышка чыккач. Садикта тоже балаларны тәрбияләгәндә гармонымны алып барып куяйдым да. Әле әниемнәр кияүгә чыкканда миңа бүләккә гармон бүләк иттеләр. Ул инде үзем белән кияүгә дә китте. Кияүгә китте. Бирнә гармон алып бүләк иттеләр. Анда садикта эшләгәндә балаларны юатыр өчен менә җыклап торалар бит инде тихий частан соң әниләре килгәнчә әзрәк мин аларны юатып гармонда уйнатып инде шулай бийләр иде, җырлыйлар иде. Җырлары да җырлыйдыр. Бишек җырлары да җырлый иде, әйе. Димәк, гармонның шулай тылсымлы сыйфаты да бар икән. Әйе. Шатланалар иде балалар, бийләр дә, җырлыйлар да. Шулай итеп ул заманалар үтеп китте инде. Хәзер үземнең балаларда 4-се дә урнаштылар. Мин тудыру бүлегендә дә эшләдем. Аннары соң Зүзәй нефт оешмасының инде нефтяной компанияның клубында да эшләдем. Җырлап, без Зүзәй утлар ансамблендә җырладык шулай. Аннары соң хәзергесе вакытта Сердәш ансамблендә Нурлатта безнең татар Сердәш ансамбле атала инде татар. Анда җырлыйбыз, анда җырлыйбыз. Бик күңелле. Менә күңел моңга тартып тора инде. Шушы гармон бердә онытылмый, аны онытып та җибәргән чак була. Искә төшереп. Барыбер йөрәктә. Татар моңнары, татар көйләре, татар җырлары йөрәктә уйныйсы килеп китә, уйнасаң шундый җиңел булып китә. Катнашабыз, концертларда чыгышлар ясыйбыз. Аллага шөкер. Гомеребез шулай җыр моң белән бәйләнеп үтте инде. Без бик шат. Зөһрә апа, менә сезгә карыйм да имеш шул кадәр куанып куям. Нинди матур бит безнең татар апалары, әйме. Күз тимәсен, субханалла. Шундай апаларыбыз күбрәк булсын безнең. Бик зур рәхмәт сезгә шундай матур әңгәмә өчен. Оныткан кеше ул әлбәттә инде Татарстанның атказыгын артисты Фирдүс Темаев. Һәм менә шушы ыгы-зыгы вакытында Фирдүс әфәнде әлбәттә инде безгә берникадәр вакыт табып безнең белән әңгәмәгә риза булды. Фирдүс әфәнде, ничек хәлләрегез, ничек кайфләрегез? Барчагызга да исәннәрмесез? Кайфләр әйбәт, әз генә каушаттыра, дулкынландыра. Монда техник яктан бик күп оборудованиелар керде, өстәмә оборудованиелар алдык, шуның белән инде монда ыгы-зыгы бара. Әйе.
Фирдус әфәнде, әйдәгез әле бала чагыгызны искә төшерик. Чынлап та менә без Норлат районында булдык. Андагы оста гармунчылар белән таныштык. Һәм кайда гына булсак та, нинди генә авылга килсәк тә, безнең горурлыгыбыз ул әлбәттә Фирдус Тямаев дип әйтәләр алар. Ик шулкадәр рәхәт булып китә. Һәм әле беләсезме, әйе, җырчы, башкаручы буларак бер хәләйме, ә сез бит әле оста гармунчы, баянчы да бит. Нурлат чынында минем туган ягым Нурлат. Авыл инде минем Түбән Норлат авылыннан. Үземнең туган ягым белән, Нурлатым белән, Нурлат районы белән мин бик горурланам. Мин бик милләтпәрвәр кеше. Барыбер безнең Нурлат халкы, безнең як халык бик ярдәмчел халык. Мин аларга шуңа рәхмәтле, чөнки мине зур баскычларга, зур үрләргә мине Нурлат халкы күтәрде. Бик рәхмәтлемен. Горурланам үземнең ягым белән. Авылда инде хәлдән килгәнчә нинди проблемалар бар. Ул ярдәм итәргә тырышабыз. Шуңа күрә в общем, мин Нурлатныкы инде. Нурлатныкы. Һәм тагын өстәп әйтергә кирәк, менә сез әйттегез, милләтпәрвәр кеше дип тә үзегез нәймә. Тагын бер соклангыч гамәлегез турында да әйтәсебез килә. Ул әлбәттә сезнең махсус хәрби операциядә хезмәт итүче безнең егетләребезгә дә сез һәр даим ярдәм итеп торасыз. Шуның өчен мең рәхмәт сезгә. Әйе, Аллага шөкер, егетләр белән гел элемтәдә хәлдән килгәнчә концерт акчаларыннан өлешебезне чыгарып барабыз. Аны инде егетләр дә белә, күп кенә халык та белә инде. Менә шунысы шатландыра. Менә бер заправкага керсәм, белмәгән кеше килә дә, Фирдус, без сиңа ышанабыз. Без беләбез, сез солдатларның кулларына тапшырасыз кирәк яратны дип, менә шунда солдатларга акча биреп китәләр, кая күрәләр, менә шу хәтле менә халык ышана. Бу минем өчен инде димәк халык ышангач, шу хәтле менә ничек дип әйтим, минем өчен бер зур бәхет инде бу. Әгәр дә сиңа халык ышана икән, зур бәхет бу. Аллага шөкер, ярдәм итеп торабыз. Иң мөһиме нәрсә, илебез тыныч булсын, исән-сау җиңеп кайтсыннар, исән-сау булып кайтсыннар, имгәнмәсеннәр. Без инде моннан хәлдән килгәнчә ярдәм итеп торабыз. Амин, шулай булсын. Фирдус әфәнде, менә мин әйтә башлаган идем инде, балачак хатирәләрен искә төшерик дип, әйеме, без бу сорауга бераз гына ничектер читләтеп киттек. Кем өйрәтте сезне? Минем мәрхүм әтием миңа 5 яшьтә гармун алып бирде. Аның сире булай. Мин бит 5 яшькә кадәр сөйләшмәдем. Тел ачылмады минем. Мине уйлаганнар инде сөйләшелмәс дип инде. Ну, не мой дип уйлаганнар инде. Һәм 5 яшьтә минем тел ачыла. Мин инде җырлый башлыйм. Мин үзем биеп биргәнмен дә, шунда нәрсәләр үземчә ләләлә дип нәрсәләр киләгәнмен инде. Һәм тел ачылуга миңа әти шатлыгыннан гармун алып бирде. Гармунга мине мәрхүм әтинең абыйсы Марат абый өйрәтте. Кичкенәдән талант булгач, гел уйнап җырлап йөргәч, бөтен районнарда, Поволжье якларында гелинә конкурсларда катнашып йөргәч, ничектер шулай бәхет килеп чыкты. Марат абый белән Матур апа, Галия апа инде тәкъдим иттеләр, әйдә Леногорскига музыкаль училищега дип. Монда инде минем бернинди вариант юк, чөнки мин укымаган, нота белмим бит инде. Һәм әни белән киттек Леногорскига. Шунда әти миңа бер генә сүз әйткән, кырыс иттереп, әгәр дә укырга кермәсәң, кайтарып кертмим дип. Мин шундый дулкынлану белән елы укырга кердем. Ул вакытта конкурслар бар иде бит. Без 40 кешедән 33 кеше, 7 кеше керә алмады. Сез белсәгез минем шатланганны. Һәм шушы Леногорск музыка педагогия училищесында мин инде 4 ел укыдым. Мин беренче тапкыр күрдем баянны. Һәм шунда баянда уйнарга өйрәндем инде. Иң көчле укытучылар минем өчен анда иде. Аннары инде укып бетергәч, әлбәттә, әзрәк тормыш авырлыклары белән мин инде укый алмадым башка. Институтларда заочныйлар укыдым инде. Әлбәттә, тик мин инде менә Казанга хыялым бар институтка керергә.
devam ettirге, тик хыялны тормышка ашыра алмадым. Азнакайга эшкә кердем 19 яшымнан үк. Анда 4-5 ел эшләгәннән соң кире Нуратыма кайттым. Һәм шунда группа оештырып, ансамбль оештырып инде, шулай иттереп, уйнап, җырлап, туйлар алып барып, әкрен генә концертларга, концерт форматына күчеп, көйләр язып, шулай иттереп бүгенге көндә 12нче ел шушы Казан сәхнәсендә, шушы матур залда инде без 10-ар, 15-шәр, 20-шәр көн концерт күрәбез. Аллага шөкер. Мин профессиональ уйнаучы түгел инде. Мин Әнә шунысын әйтергә кирәк, менә бит ул гармун һәр татарның йөрәгендә. Гармун татарның җаны дип әйтәләр. Димәк, бу менә бу сүзләрдән килешәсезме сез? Әлбәттә, әлбәттә ул инде безнең бердән-бер инструмент. Безнең милли көйләрне, милли моңнарны Талян гармон белән, баян белән, гармон белән уйный торган инструмент. Шуңа күрә инде әлбәттә элекке ул бит хәзер генә китте инде теге дымбыр шатырга биебез бит инде. Шуңа бит Ямаевның сандугашына бөтенесе бииләр. Элек бит инде авылларда, шәһәрләрдә туйлар, нинди генә мәҗлесләр үтмәсән, иң беренче урында гармончы иде. Гармончаны аны күтәреп кенә йөриләр. Мин аны үземнән беләм. Мин 7нче класстан бирле туйларда уйный башладым. Авылда инде. Ул вакытта беләсезме, теге туйларда кызык бит аның. Исемдә мине ат белән килеп алдылар. Кичкене шанада бизәлгән гармончыга аерым ат. Аерым шана. Минем кырыемда килен утыра. Монда кия утыра. Уртада гармончы мин утырам. Җырлап барабыз. Арттан атлар тезелешкән. Шушы матур хатирәләр, шушы матур менә күңелемдә зур тарих булып калды. Һәм мин бүгенге көндә шушы тарихларына елый-елый, сыкрый-сыкрый тамашачыга сөйлим, мин әйтәм, кайтарас иде шушы минутларны, кайтарас иде бердәмлекне. Бүгенге көндә шуннан да бай яшәйбез, матур яшәйбез, тик менә кадер дигән әйбер юк. Бәлкем шушы гармун тавышы, шушы гармуныбыз безне берләштереп торгандыр. Туганнар кайтып гармунга утырып җырлый идек. Нинди генә мәҗлес үтмәсен әйме. Сабан туй дисеңме? Нинди генә бәйрәм үтмәсен. Барсы да гармунга, баянга үтәйбез бар бәйрәмнәр. Һәм шуның белән бүгенге көндә әзрәк башкачарак. Тик мин әгәр дә гармун уйнаган кешене күрсәм, минем гел күземә яшьләр тыгыла. Чөнки ул минем хатирә, ул минем тарих, ул минем үткән тормыш. Менә безнең дә шушы сезнең уйнавыгызны шулай итеп күңелләр тулып тыңлыйсыбыз килә. Аннары бит әле менә шушы гармун дигән нәрсә, ул күңелне ача, ул күңелне елата да, шатландыра да, берләштерә дә, дуслаштыра да. Шуңа күрә ул шундый искитмәле инструмент. Шуңа күрә һәммәсенә дә телим гармунда уйнарга өйрәнегез. Рәхмәт сезгә чакырганыгыз өчен, шушындый матур тапшыру оештырганыгыз өчен. Бу чыннан да безгә бик кирәк бүгенге көндә. Татар дөньясында проблемаларыбыз бик күп, ул тел проблемасы әлбәттә, шулай бит. Менә шушы вакытта бу бик кирәк проект. Менә сәяхәтебез сезгә дә ошагандыр дип уйлыйбыз. Киләсе атнада без кайсы төбәк гармунчылары белән танышырбыз икән. Монысы әлегә сер. Бездән аерылмагыз. Уйнасын гармуннар, уйнагыз гармуннар.